2010 елны янкорманы сүттек тәген, янкорма төзи башладык инде. Ялгын сүтеп. 10 елның 10 апреленнән башка безнең мәчетебез бер генә көнгә, бер генә сәгатькә дә ябылганы юк. Төнгә дә көндез. Сез ышанмыйсыз инде. Монда өч телевизор, әллә ничә компьютер, байлык байлык инде. Э, бикле булган вакытта бер көнгә өч тап, өч көн өч тапкыр кергәннәр. Бикле булган вакытта. Менә бу ягы сез күргәнчә, бу як шушындый хәлдә. Э, монда мич урыны иде. Аны без менә аска төшеп китә торган э, баскыч итеп ясадык һәм менә монда ачып күрсәтәм элек идәннәрен. Идәннәр монда ике катлы. Арасында балчык 40-50 сантиметр аның элек идәннәр болар. Однорезка диләр инде аны. Бүрәнәне яралар дагын. Аста аста кала инде. Аста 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 кала. Әйе, менә шундый шундый калын калын ниләр инде. Бу теге үзләре ярып эшләгән бит инде, кул белән эшләгән инде бу.